Мәскәү қаласының Советлар Союзы геройы Муса Жәли исемен ерткен татар мәктәбе 25 еллык юбилейын билгеләп үтте. Шул уңайдан укытучылар коллективына һәм укучыларга котлауларын Фәрит Мөхәммәтшин җиткерде. Татарстан Халыклар Ассамблеясы җитәкчесе буларак ул тел укытуның дәрәҗәсен һәм сыйфатын югары бәяләде. Башкалабыз Мәскәүдә булып узган тантанадан безнең репортаж. Люблино микрорайонында урнашкан 1186 номерлы мәктәп зур мегаполиста милли традицияләрне, мәдәниятне һәм телне саклап калу үрнәкләренең берсе. Мәктәпнең тарихы 25 ел элек татар тел дәресләреннән башланып китә. Ә бүген этномәдәни компания төзүчене, телне, халыкара олимпиадаларда катнашуны, этник вокал, милли көрәшне ала. Татар халкының тарихын мәктәп музейлары кадерләп саклый. Бу разведка легендасы музее. Биредә татар разведчикларының батырлыгын чагылдырган шәхси әйберләре һәм бүләкләре саклана. Мәскәүнең яшь буын татар вәкилләре биредә белем генә түгел, патриотик тәрбиядә ала. Мәктәп Муса Жәлил исемен йөртә. Шуңа да фронтовик шагыйрьнең кызы Чулпан Мусаевнаның биргә килүе табигый. Ул батырларның исемнәре буыннардан буыннарга тапшырылырга тиеш дип белдерде. Мне особенно приятно, что школа так трогательно относится к этому имени, так почитает. Биредә Россия халыкларының мәдәни мирас елы кысаларында Россия халыкларының туган телләрен саклау дип исемләнгән түгәрәк өстәлдә узды. Тикшерүләр, практика, цифрлы технологиялар – булар барысы да ана телебезне саклап калырга һәм аны киләчәк буыннарга тапшыруда мөһим роль уйный дип ассызыкланды. Без бүген дә элемтәне үзмибез. Аларның бурычлары булган бурычлар белән мөрәҗәгать итәләр. Татарстанга да, президент та, хөкүмәтебез дә, безнең депутатлар да монда Мәскәүдә булганда вакыт табып кирип чыгалар, танышалар һәм шатланып кайтып безгә җиткерәләр. Менә шулай иттереп үрнәк булсын. Менә ничек иттереп телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калырга байлык шунда бит. Һәрбер халкының үзенең гореф-гадәте бар. Традиция дибез бит инде, теле бар. Алар өчен һәрберсенә бик кыйммәтле әйберләр. Менә шул кыйммәтләрне саклап, бер олы гаилә булып илебездә, Татарстаныбызда матур иттереп яшибез. Милли мәгърифкә керткән зур өлешләре өчен укытучы һәм өстәмә белем бирү педагогларына лаеклы бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Парламент рәисеннән айрым бүләк исә Казан Кремле композициясе. Мәскәү каласының татар мәктәбендә республикабызның символы узган чараның матур хатирәсе булып сакланыр. Эльза Әхмәтҗанова, Дмитрий Второв, Эдуард Мөхәммәтьянов, Татарстан яңалыклары, Мәскәү.